Сәлем кызлар, малайлар. Сезне барыгызны да әкият тыңларга чакырам. Бүген мин сезгә бик кызык әкият әзерләдем. Кытай халык әкияте ул. Маймыл белән шикерткә турында булачак. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Борын заманда бер басу уртасында яшәгән бер шикерткә. Тау-таш арасында яшәүче маймыл аңа бик көндәшкән. Син бәләкәй, шуңа күрә сиңа тауда яшәргә кирәк, дигән ул көннәрдән бер көнне шикерткәгә. Ә басуда мин яшәргә тиеш, дигән ул. Мине әним шушы басуда үстерде, шуңа мин монда яшим. Бүтән җиргә китергә җыйганым да юк, дигән ул маймылга. Алайса, әйдә, кыш сынашып карыйк, кем җиңәр, шул басуда яшәр, дигән маймыл шикерткәгә. Икенче көнне маймыл үзенең дус-ишләрен җыеп басуга төшкән. Һәммәсенең кулында тәпәш икән буларның. Кайда? Сугышырга вакыт, дип кычкырганнар маймыллар. Үләннәргә шык төшкән иш, кояш чыгып, шык кипкәнен көтегез инде, дигән шикерткә маймылларга. Шык төш җиткәндә генә кибеп беткән. Кояшка карый арып беткән маймыллар каршысына ниһаять шикерткә килеп чыккан. Килеп чыкканда иң алдагы маймылның борынына сикереп менеп тә кунган. Якындарак торган икенче маймыл моны күреп, тәпәшен алган да маймылның борынына суккан. Маймыл авыртуга түзә алмыйча тауларга таба шапкан. Ә шикерткә бу арада икенче маймылның борынына кунган. Якындагы маймыл тагын тәпәш белән кизәнгән. Шулай торып шикерткә бер маймылдан икенче маймылга сикереп куна тора, ә маймыллар бер-берсенә тәпәш белән сугалар икән. Шулай итеп, маймыллар барысы да качып беткәннәр икән. Иң ахырда бәхәс башлаган маймыл гына басып калган. Ничек соң, кайсыбыз көчлерәк, дип сораган аннан шикерткә. Инде басуга күчәргә исәбем юкмы? Син җиңдең, басуда син яшәргә тиеш, дигән аңа маймыл. Әле дә булса, шикерткә басуда, ә маймыл тау-таш арасында көн күреп яталар икән. Менә шулай, дусларым, мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!